Әкиятта хакыйкать. Мәсәл тыңлайбыз. Сәйет Исмагыйлов, халык сәсәне, кәзә менән харык. Бер вакытта тыңлап торам кәзә харык сөйләшкәнен. Береһе менән береһе мөгез тирәшкәнен. Һин каракһың, һин юнһезһең дигән төсле, береһе менән улар береһе көрәшкәнен. Кәзә шунда асуланып, һөзеп куйды. Харык безнең сабыр заһа түзеп куйды. Кәзә шунда хакалдарын елбердәтеп, үткерлеген барып һөйләп тедеп куйды. Хужабызга мин килемде бирәм үзем. Минең бар бит 2 улым, 2 кызым. Хужанан мин ашарга ла сорамайым. Баксалардан кайтуыма куйга тозын. Көтүләрдә эсем быша. Артта калһам, алга сыгып ашаганда йырлашмаһам. Кәзәлегем шунда минең югала бит. Баксаларга барып инеп урлашмаһам. Көтмәйм мин көтүченең каугандарын. Алдан йөреп ашайым мин булгандарын. Йортта мин урламайса тик ятмайым. Сәлдерәм мин үз хужамдың бугандарын. Кәзә дусым, мактанма һин бурлык менән. Бурлыкты һин исәпләмә бурлык менән. Каптырһалар, уктырһалар күсәк менән. Бурга кеше хукмай бит ул исәп менән. Түләлмәгәч шул вакытта акыраһың. Хөрән халып ярдәмгә һин сакыраһың. Без ятабыз рәхәтләнеп, кыйшәп, йоклап. Шул вакытта һин бисара сак тораһың. Балаларың кайтып һөйләй тотылганың. Тукмаганда шунда һинең үкергәнең. Бер нәфсеңә баш була алмай, тукмалаһың. Файда бирмәй һуңгы көндә үкенгәнең. Харык дусым, әйдә бергә торайык без. Хүзне хәзер икенчегә бурайык без. Һин яхшымы, мин яхшымы, без белербез. Әйдә инеп хужабыздан һорайык без. Ул арала хужалары килеп сыга. Капкаша, ашагыз дип һолытыга. Бөтәһендә тик үзенә алыр өчен кәзә шунда был харыкты һелеп чыга. Буның менән нисек бергә тормак кирәк? Нисек итеп бергә аяк кырмак кирәк? Менә шундай ышанысыз кәзәләрнең койрыктарын шытырдатып бормак кирәк. Әкиятта хакыйкать.